Жираф. Жираф коры җир өстендә яшәүче иң озын буйлы хайван. Аның буе 5 метрдан 6 метрга кадәр. Буеның 3тән 1-берен жирафның муены алып тора. Жирафның авырлыгы 500 килограммнан якынча 2 тоннага кадәр булырга мөмкин. Йөрәге 12 килограмм авырлыкта. Жирафның каны бик куе. Ул аңа бер авырлыксыз башын искә күтәрергә һәм аска төшерергә ярдәм итә. Каны сыек булса, жираф биек агачларга яисә су эчәргә үрелгән саен аңын югалтып егылыр иде. Жирафның теле аерым игътибарга лаек. Ул крән төстә, бик озын һәм мускуллы. Ул әлеге имзүчләргә зур биеклектәге агачларның ботакларына үрелергә мөмкинлек бирә. Бу вакытта жирафның теле авызыннан 40-45 сантиметрга чыгып тора. Мондый озын теле белән жираф хәтта колакларын да чистарта ала. Тик менә су эчкәндә бу хайванга озын муены да, теле дә булышмый. Ул басып торган килеш суга үрелә алмый. Аның аякларын киң итеп ике якка айырырга яисә тезләнергә туры килә. Жирафның тиресендәге таплар да үзенчәлекле. Алардан тезелгән рәсем бизәк. Ике жирафта бер үк рәсем кабатланмый. Аяклары нечкә һәм озын булуга карамастан, әлеге имезүчеләр бик шәп йөгерә. Тизлеге 60 км/сәгать һәм оста сикерә, метр ярымлык тиртәләрне дә сикереп үтә ала. Тик бу озын буйлы хайван бары каты слектән генә йөрергә сәләтле. Сазлыкларны һәм елгаларны ул урап үтәргә тырыша. Жираф тәүлегенә 10 минуттан 2 сәгатькә кадәр баскан килеш яисә аякларын үз астына бүкләп йоклый. Жираф кояшлы Африка саванналарында яши, җир шарының башка континентларында очрамый. Жираф нигездә сусыл акация, сирәгрәк мимоза һәм кыргый абрикос агачы үсемлекләре белән туплана. Көн саен ул 30 килограмм азык ашый һәм моның өчен тәүлегенә 16-20 сәгать сарыф итә. Сусыл үсемлекләрдәге дым ярдәмендә жираф озак вакыт су эчмичә дә тора ала, аннары бер үчедә 38 литр су эчеп бетерә. Жирафлар гадәттә аерым-аерым яисә кечкенә генә көтүлекләргә берләшеп яшиләр. Еш кына куркынычсызлык өчен антилопалар һәм зебралар янына килеп урнашалар. Ана жирафның йөклелек чоры 14-15 айга сузыла. Туганда жираф баласына 2 метр биеклектән йыгылып төшәргә туры килә. Яңа туган жираф 50-100 килограмм авырлыкта һәм метр ярым озынлыкта була. Нәни жирафлар яшь ярымга кадәр әниләре карамагында үсә. Аннары әкренләп мөстәкыйль тормышка ияләшә. Жираф ирекле тормышта 25 ел, кешеләр карамагында 35 ел яши.